Исәнмесез укучылар. Гади тормышта без гел ниндидер зурлыклар белән очрашабыз. Температура, бәя, озынлык, предметлар саны, мәйдан, күләм һәм башкалар. Шул вакытта ниндидер очракта бер зурлыклар үзгәрәләр, ә калганнары үзгәрешсез калалар. Төрле кыйммәтләр алган зурлыкның үзгәрешле зурлык дип аталганын без инде беләбез. Мәсәлән, сез автобуста берничә тукталыш үттегез ди. Ул вакытта автобусның тизлеге, бактагы бензинның күләме, пассажирлар саны үзгәреп торалар. Шуңа күрә алар үзгәрешле зурлыклар дип аталалар. Ә автобусның тәгәрмәчләр саны һәм тәрәзәләр саны юл йөрү вакытында үзгәрми. Шуңа күрә алар даими зурлык булырлар. Мәсәлән, 50 метр минут тизлек белән барган юлның озынлыгы сезнең күпме вакыт йөрүегезгә бәйле. Өстәвенә, үткән юл сайлап алынган вакыт белән төгәл билгеләнә. 5 минутта сез 250 метр, 12 минутта 600 метр, 20 минутта 1000 метр үтәчәксез. 50 метр минут тизлек белән бирелгән Т минут вакыт эчендә үткән юлны S без ничек билгеләдек? Без Т минутның берничә төгәл кыйммәтен алдык. 5 минут, 12 минут, 20 минут һәм башкалар. Аннары S тигез 50 кагыйдәсен кулланып, Т минутны 50 метр минутка тапкырлап, эзләнелгән S кыйммәтен таптык. 250 метр, 600 метр, 1000 метр. Т үзгәрешлесенең мөмкин булган кыйммәтләре ниндидер Т күплеген хасил итә. Шул ук очракта Т теләсә нинди кыйммәтләр ала алмый. Ягъни җәяү йөрү миллион минут, минус 24 минутка сузыла алмый. Әгәр дә инде ул, мәсәлән, 30 минутка сузылса, Т күплеген алдагы рәвештә бирергә мөмкин. S үзгәрешлек кыйммәтләрне бу очракта ниндидер S күплеген ала. Биредә S тигез 50 Т кагыйдәсе буенча Т күплегеннән һәр Т элементына тиңдәшле рәвештә S күплегеннән бер элемент куелды. Димәк, без Т күплеге белән S күплеге арасында бәйләнеш урнаштырдык. Мондый бәйләнеш функциональ бәйләнеш яки функция дип атала. Ике үзгәрешле арасындагы бәйлелек функция дип атала. Т күплегенең элементларын бәйсез үзгәрешле дип, ә S күплегенең элементларын бәйле үзгәрешле дип атыйлар. Бер үзгәрешленең икенчесенә бәйлелеге һәр вакытта функция булмый. Мәсәлән, автобус маршрутының озынлыгы 15 км булсын. Юл бәясе түбәндәге таблица белән билгеләнә. Бу таблицадан күренә: 1 километрга да 20 сум, 2, 3, 4, 5 километрга да 20 сум туры килә. Ягъни үзгәрешле билет бәясенең бер кыйммәтенә икенче үзгәрешле юл озынлыгының берничә кыйммәте туры килә. Бу бәйлелек функция түгел. Билгеләмә: бәйсез үзгәрешленең һәр кыйммәтенә бәйле үзгәрешленең бердән-бер кыйммәте туры килә торган бәйлелек функциональ бәйлелек яки функция дип атала. Гадәттә, бәйсез үзгәрешлене X дип, ә бәйле үзгәрешлене Y дип билгелиләр. Бәйсез үзгәрешлене икенче төрле аргумент дип атыйлар, ә бәйле үзгәрешлене шул аргументка бәйле функция диләр. Бәйле үзгәрешленең кыйммәтләрен функциянең кыйммәтләре дип атыйлар. Бәйсез үзгәрешле кабул иткән барлык кыйммәтләр функциянең билгеләнү өлкәсен төзиләр. X күплегенә кергән кыйммәтләр функциянең билгеләнү өлкәсе дип, ә Y күплеге кыйммәтләр өлкәсе дип атала. Мәсәлән, Y тигез X тапкырланган X плюс 5, Y тигез X минус 3 бүленгән 5 формулалары белән бирелгән функцияләрнең билгеләнү өлкәсе барлык саннардан тора. Ә Y тигез 1 бүленгән X минус 2 формуласы белән бирелгән функциянең билгеләнү өлкәсе 2 саныннан кала барлык саннардан тора. Ә хәзер функцияны бирү ысулларын карыйк. Функцияны берничә ысул белән бирергә була. Җөмләләр ярдәмендә бирү. Мәсәлән, квадратның мәйданы аның ягының озынлыгына бәйле. Билгеле бер тизлек белән барган юлның озынлыгы вакытка бәйле. Күплекләр ярдәмендә бирү, таблица ярдәмендә бирү, формулалар ярдәмендә бирү. Формула ярдәмендә бирүне икенче төрле аналитик ысул диләр. Димәк, без функцияны бирүнең 4 ысулын карадык. Функция бирүнең тагын бер ысулы бар. График юл ярдәмендә бирү. Әлеге ысул белән без алдагы дәрестә танышырбыз.